Çünkü bizde akıl satışlar var. Bizim komanda akıl satışlar yaratışlar var. Şuna göre eyde akıl satma komandası. Сиңада бал. Aktiflaştı bir. Әйтеп биргәч. Бара эшләйкән ул әзрәк баш дигәннәр. Тапшыру үткәннән соң тагын берничә көн сөйләшәбез. Авыртмый. Авыртты, терсәк. Инде хәзер эләгәме инде Айвазга дип торам гел. Башка берәү әйтсә, мин үпкәләр идем Айваз. Валлаһи, менә син әйткәнгә генә үпкәләмим. Шар канатларым булсын. Апелляционный суд можно оспорить, пожалуйста? Ник без Айвазны чакырдык? Хәзер гел бәйләнеп утырачак. Бу җыр түгел. Bu şey değil. Булмады тагын. Bu roman. Барыгызга да сәлам. Сез мин беләм интеллектуаль шоу карыйсыз. Һәм аның алып баручысы мин Гөлназ Асаева булам. Бүген без уенга бик акыллы шәхесләрне чакырдык. Таяну ноктасы тапшыруның алып баручы парлары көч сынашачаклар. Тормышта да, эфирда да бер дулкында булган тату җылы гаилә дуэты Ләйсән һәм Илнар Хөснуллиннар. Исәннәрмесез? Хәерле көннәр. Бик шатбыз сезне күрүебезгә. Икенче парның сүзләре дә үткен, үз урынын тапкан талантлар. Айваз Садыров белән Айгөл Хайруллина. Исәннәрмесез? Алкышлап алыйк әле үзебезгә. Хыснуллинлар бозды бөтен безнең турындагы фикерне халыкта, чөнки Хыснуллинлар гаилә булгачтан безне дә гаилә дип уйлый башладылар хәзер. Әйе. Мин аны нишләптер, мин үзем белә идем, әмма дә ләкин кайбер вакытта шикләнеп куйдым. Нитәм юк микән мәхәббәт араларында дип тә уйлап куйдым. Барыбыз да телевизион гаилә. Әйе, шулай дисәк дөресрәк булыр. Миңа калса иҗат кешеләре барысы да бер дулкында, бер уйда, бер фикердә. Һәм инде сез әзер булсагыз, без беренче турның кагыйдәләрен сезгә аңлатып узабыз. Экранда һәр кешегә чиратлап рәсемнәр күрсәтелә. Уенчылар анда яшеренгән татар фразеологизмын дөрес итеп әйтеп бирергә тиеш. Әгәр дә сорау бирелгән катнашучы белми икән, җавап бирү мөмкинлеге мин беләм диючегә күчә. Һәр дөрес җавапка 1 балл. Нинди бүләк булачак? Искиткеч бүләк булачак. Ул бүләкне сез әле күргәнегез юк. Менә сез ул бүләкне алсагыз, исегез акылыгыз китәчәк. Шуңа күрә әйдәгез шул бүләк өчен уйдыйк әле бүген. Ат казанган исеме булса, киттек әйдәгез. Айваз ыргылып тора, шуңа күрә әйдәгез әле без Айваз белән Айгөл апаның парларынан башлыйбыз. Апа. Менә ничек? Апа. Менә ярый, шулай дигез, гаилә дип уйламас өчен бер әйбәт Юк, мин җирлек булыр нишләптер өйрәнгән Айвазга Айваз дип әйтергә, Айгөл апага Айгөл апа. Шуңа күрә. Уялма, 60 яшь. Ну, дөрес бит инде. Теге хотя бы 1 яшь. Аңа мин дә апа дип әйтәм. Әйе, хөрмәт. Айгөл апага дигән. Так. Моны белергә кирәк безгә. Бу фразеологизм. Баш мие, баш, аш. Айгөл нәрсә бар әле безнең? Баш, аш. Бу баш ми һәм сатучы. Миңа ошаган бу. Акыл сатма. Әйе. Вәт. Менә бит. Дөрес. Димәк, беренче турның беренче балы Айваз Садыров һәм Айгөл Хайруллинага бирәбез. Бәлки әйдә шайлаштырыйк. Авыр бит. Айваз Садыров һәм Айгөл Хайруллина ничектер теге Авыр әйтелә. авыр әйтергә. Нәрсә дибек? Әйдә җиңеләйтик берәр ничек. Ничек Исем җиңеләйтә? табыйкмы? Әйдә. Команда. Командага бер Команда, нинди бер команда? сүз менә. Миңа калса, Акыл сатма. Нинди ассоциация. Әйе, нинди ассоциация? Менә акыл сатма дигән. Чөнки бездә Акыл сатма дигән команда. Безнең команда акыл сатырга яратышлар бар, шуңа күрә әйдә акыл сатма командасы. Акыл сатма командасына 1 балл дуслар. Хуснуллиннар командасын киләсе фоторәсем көтә. Яна, Яна, таба. таба, эс. Каракның нәрсәсе яна түгел. Юк. Юк, аның бүреге яна, син Әйе, янбарак. Каракның табасы яна. Әйе, табасы яна. Так. Нинди уй фикерләрегез бар, Хуснуллиннар? Ут, таба, аяк. Утлы табага бастыру. Әйе, дөрес. Ә бездә утлы табада биетү диләр. Сездә бастыру дип әйтәләр инде Бастыралар, димәк. әйе. Менә бу, Бастыралар. менә монда Баскач монда бии бию түгел бит күренеп тора. Монда аякны кая биеп булсын? Ник булмасын ди. Менә бу басу. Моның аю табан асты бит Әйе, моның. моны рәхәтләндереп бу. Юк, мин Бармакларда- рәсемгә кагылышлы әйтмим. Гомумән шушы фразеологизмны бездә утлы табада биетә дип әйтәләр Башкортстанда. Менә шуның белән Хуснуллиннар гаиләсенә 1 балл дуслар. Сиңада бал. Так, бездә Акыл сату командасына икенче фоторәсем. Аларга да исем табып инде. Хуснуллиннар дип Безнең әйтәләр. исем фамилия бар. Ха, сезнең бик җай. Алар күптән уйлап тапкан Әйе, иде. Хуснуллиннар. Бик җайлы, бик уңайлы. Киттек акыл сату командасы. Акыл сату командасын нинди рәсем көтә микән? Так. Ага.
Страус күрәбез. Мен әле менә 3нче көнне генә Страус фермасына барып кайткан идем. Миңа ошадан да. Шаймы? Бастыралармы? Былай, әгәр дә булышса, шушы факт безгә бер нәрсәне белергә. Айгөл әйдә, төсле башын тыккан комга. Страусмы ул? Страус башын тыккан әйе. Һәм төрле төсле. Төрле төсләр. Әйе, Айгөл, мин тегесенә җавап бирдем, монысына син җавап бирсен була. Мин белмим. Төсләр башын тыккан коммы соң бу? Бәкегә тыккан күбрәк. Кая тыкса да ул мөһим түгел. Башын төсләр. Буга дигән төсләр түгел. Бу менә нәкъ төшле төсләр булуының бармы монда берәр мантыйгы? Юк. Төс кенә. Төсле. Кенә, әйе. Төс. Нинди төс булуының мөһим түгел. Төсләр. Баш. Юк, может, Башын бош тур. тыккан. Яшергән бәлки. Tamam, үзең аңлатып булса, нинди сүрәтләр менә? Ике сүрәт. Берсе аның төс, икенчесе. Страус башын кашырган. Беренче рәсем һәм төрле. Беренче дип сиңа ул син яктан Син яктан беренче, Гадәттә безнең без син Ул гарәпчә мөһим укысаң, түгел. Бердә мөһим түгел. Кайсы яктан барсаң да Әйе. барыбер. Барыбер. Аңладым, мин аңладым. Бәлки белүче бардыр. Без Без әле белмибез димәдек бит. Хәзер безне тыңлап торыгыз, безнең мантыйкны. Миңа калса бу картинаны аңларга белән безнең Гөлназ абла гына әйтмәде беренче дип. Страус башын тыккан, без үлүз Страус нәрсә күрә. Шунда башын тыккач, аңа бәлки күренәдер шундый төсләр. Әйдә, Айгөл, тизрәк. Вакыт бетә. Юк, яшергән диек бәлки. Яшергән. Төс. Башын яшергән. Яшергән. Тапшыруны якшәмбе көнне яздырып, беразны ялгышкансыз. Якшәмбе көнне гадәттә без әзрәк кенә. Баш арыган инде. Эко Ярдәм режимда. итеп җибәр инде берәр. Кайсы якка таба юнәлик. Әлегә аларда мин белән димәделәр. Нигыл Страуссон. Менә Әле кеше, башка әйбер башын тыга алмый чөнки. менә кеше мәсәлән әзрәк арып китсә, нәрсә дип әйтәләр? Башын салып куеп торасы килә, юк. Төсе нәрсә эшләгән кешенең? Төсі Төсе кашқан. киткән. Төсі кашқан. Төсе кашкан, дөрес. Дөрес җавап, төсе кашкан. Димәк, без бу балны кемгә бирәбез? Әйдә шуңа күрә һәрбер командага яртышлар бар. Әйдәгез. Менә шулай. Әйдәгез, һәрбер командага яртышар бал. Хуснуллиннар, Так. барлык Сез игътибарыгыз ярдәм итәсез? экранга булсын. Ну без ярдәм итә алда мин белән дип әйтәбез дә, балны алабыз. Күз, караңгы, кайыш, Күз саклана, кайыш буа. саклана. Мин беләм. Эләктерәме? Күз карасы кебек саклау бит инде ул. Дөрес. Хуснуллиннарга тагын бер бал дуслар. Рәттән Акыл иш бау. сатучылар. Сез Әйдә. әзерме? Мин башта бик әзер дип уйлаган идем, ләкин бер шикләнә башладым. Уйларны ишеткәч әле бик Айгөл әзер түгел туктатып икәнлеге. булмый, сөйли. Так, Нәрсә монда? үзлек, кисә. Кесе һәм кирү. Я калса бу. Сүз артыннан кисәгә керү. Кирмә. Дөрес. Әйе. Акыл сатучыларга бер бал дуслар. Хуснуллиннар, сезнең ничек кәефләрегез? Аларның башта кәйфият иде, бераздан без алда барабыз дип. Безнең исәп ничек исәп? Шуңа карак. Исәпне аннан соңына да әйтәбез. Тигез бара әлеге. Без санап барабыз, син борчылма. Ирен, Так. тамчы. Бу икенчесе линзаның рекламасын ашап тора инде. Әйе. Әйе, әзрәк. Кызыл иннек. Ирен. Иннек мисың бу иренме? Бу авыз Авыз, тамчы. һәм тамчы. Всё. Иптәшләр. Өчкә хәтле саный. 1, 2, 3. Сез беләсез. Атказанга дисең Айваз. Мин беләм. Менә хәзер Әйдә, кагыйдә буенча мин әйдә, беләм. Айваз. Авызга сулар килү. Авызга су капкандай. Алар икесе икәй бер җигетләр. Авызга Ну, булай да әйтеп була, тегеләй дә әйтеп була. җавап әлбит алай түгел. Без хәзер икенче рәсемне күрсәтергә булдык, чөнки монда хәзер ыгы-зыгылар килеп чыккач. Безгә инде буймы? Без инде әйе, сезгә ой. яңа бер рәсем булачак. Так. Ой, бас син ашаганның сетәгән. Сакаллы. Так. Сакаллы сабыймы бу? Юк, сакаллы сабый түгел бит, не юк. Әтисен сакалы белән уйламыйлар. Сакал. Беренчесе нәрсәсе моның Гөлназ? Менә монда беренче рәсемдә ак. Әйе. Ак, монда сакал һәм бабай. Эх, шулай эшләсәң, Ак сакаллы карт булыр иде. әйе, дөрес димәк, Хуснуллинларга бер бал. Гөлназ, син бигрәк монда шундый аңламаслык итеп ярдәм итәсең. Беренчесе ак, икенчесе сакал, өченчесе бабай. Ничек була? Ак сакаллы бу. Ну, әйбәт. Ярый, сезгә дә хәзер күчәбез. Әйдә, акыл сатучылар. Сез әзерме? Белмим хәтта. Әйдә. Хәзер Карап беләбез карыйк. инде, әзерсезме, юкмы? Менә нигә аларга менә ак сакал бабай укыйсы гына бар. Безгә, әйдәгәме? Безгә кайдан безисе бар. Сез акыл сатучылар бит, шуңа шулай. Нишли ул? Киптерә. Илми.
Ayda aytib, yordamini berib jibering dalasa. Mana bular nechta? Yo'l qizni ishlaysiz. Ishlashin ratlaymi? Ishlaydi. Quloq Quloq. ham kir. Ha. Quloq ham kir. Ayi. Bormi? Narsa beylarga mumkin. Quloq ortidan kir izlama? Yo'q. Yo'q, tirnoq ortidan Tırnak izlaylar. astından. Bundagi logika bilan olingan bo'lgan kim bilar? Balki redaktor yangi turli bo'lgan. Quloq ham kir. Ayi. Quloqqa Quloq. tumash ilma. Mana bunda kir. Belki Yok, takmaş. insan. Kirni Tatarda narsa tutmaş- shatalar, Tatarda ilalar. tutmaş Ilalar. ilmi. Quloqqa tiqmash, Yok yok. ilalar. Tatardan deysiz yok indi. Tutmaşılı diyesiz. O tercih Yok, kalpke hayır. kadar. Alay deb etmer Tatar. Quloq kir. Ey eshitmaydi u. Ey tinglamaydi u. Bo'ysunmay Qulog'ini turgan kishiga. Ayi, durust. Aql sotuvchilarga 1 ball do'stlar. Bundan oygelda aktivlashdi bek. Ey eytib. Eytib birge. Eytib birge. Bora ishlaykan o'lazirak boshlaganlar. Husnullinlar kelasi birim sizga. Tak. Eyda xotin. Nimadir deb yig'layman. Oho. Avurli xotin. Ot. Qo'lin. Ko'rdingizmi bizga og'ir. Bil. Mana bekali. Mana bekali. O'ylaysida yo'q endi buni. Tumagan otning belini sindirmaylar. Ayi, durust. Bu bizning so'nggi rasmlar edi birinchi turda. Nishiksin sizga? Menga qolsa ul xatla avur bo'lmadi Husnullinlarga. Ammo aql sotuvchilar nishlabdir zorlanibroq o'tirdilar bugun. Bizning ishimiz Bizga da shular Ha, tegdi. sizning ishingiz zorlanu. Ярый. Do'stlar, tayannu nuqtasi topshiruvini olib boruv uchun turli ülkede qiziqsinuv bo'lirga telish. Ko'p ayberlardan xabardor bo'lish kerak bit endi. Eng esda qolgan tema sizning uchun narsa bo'ldi? biz olib borgan Ayi. temalardanmi? Ayi. Biz haligi so'rovga javob beruv mumkinligini hurmat etgan kollegalarimizga beraylik. Nishlab? Eyda sen sibel. Ular kim deganda, hali uyga qaytganda söyleshilardir hali u tema turunda. Bir atna qolay silasha boshlaymiz. Anlari topshiruv o'tgandan so'ng tag'in bir necha kun silashamiz. Shesh temasi esda qolgandir. Bigrakda Ilnarga, u bik yoratdi u temaga, bik rahatlanib ishladi, qo'noqlarni sayladi, har birisi bilan oralashdi. Matur opalar keldi, qizlar keldi. Sen ko'radimi? Rahatlanib shesh temasi topshiruvin Ilnar hozirda hatto esga oladi. Men yarataman, xotin qizlar saylagan temalar. Xotin qizlar temasi senga shulayq. Mana o'tdan tug'ilgina shunday tema saylagan edik biz. Xotin qiz salomatligi birinchi shartda ruhiy salomatlik, ham uning o'zaga yurishi oshadi. Xotin qiz salomat, qanoat, shod bo'lirga tegishli. Chunki xotin qiz salomat, shod tuq bo'lsa irodda. Keldik biz. Men ani siz topshiruv tushirmishida aytaydin. Men ne so'raysiz qoldi? Spiker bo'lar ekan. Sizni chaqiramiz endi. Men har bir topshiriqni esda qoldiraman, chunki ularning temalari birinchidan qiziqli, bizgagina tugul, tomoshachilarga da qiziqli bo'lsin ishin deb so'ylaymiz bit endi. Shular spikerlarni da shundaylarni chaqiramiz. Menga Oyvazning shoirlari esda qoladi. Masalan, men bik esda qoldi birinchi topshiruv. Oyvaz mendan bikni kulgan edi. Ketini men olishdan men bir qachon kulganim yo'q. Oyvaz shunday shoirda, u shunday mana nishkagina aytib shoirda qo'ya, onun shoirda umuman menga o'xshaydi. Boshqa birov aytsa men o'pkalar edim Oyvaz, vallahi men sen aytgangagina o'pkalamayman. Alloh marhamat eylesin. Menda optirab turam, tega Oygilap og'a masalan ikkinchi kishi Sug'ib jibarmadi? sug'ib jibarib metam. Endi hozir ilaga, menda Oyvazga deb turam gel. Siz nishikdir mana kelishgansiz bir-biringizga. Birinchi topshiruvdan so'ng biz o'zaro kelishdik Oyvaz bilan, chunki bu ish protsessi. Menda endi bir nindi o'zaro tegi munosabatlarning qotishi yo'q. Bizning shoiru da efir ishingdir. Ayy, bunda o'yin, bunda biz aktyorlar. Durust. Deb o'zing Deb fikrlab Ярый, demak biz shu ko'tarinki kayf bilan ikkinchi turimizga da oyoq bosamiz. Ekranda yasalma fahim yasagan fotorasmlar ko'rsatiladi. Ularda yashiringan jir yoki adabiy asar ismi bilirga kerak. Agarda so'rov berilgan qatnashuvchi bilmay ekan, javob berish mumkinligi men bilam deyishiga qo'sha. Har bir javobga 1 ball. Yasalma fahim turunda bizning topshiriq bo'lgan edi. Bir-biriga tugul. Ayy. Hammamiz oxirida xotin qiz salomat, to'q, qanoat bo'lsa irodda qanoat degan fikrga keldik. Aytaylik, biz ikkinchi turni Husnullinlar g'aylasidan boshlab Eyda ishlaymiz. shular aytib Wow. Aha, bu jir. Kileyava, Iyalashgan bir bulut, ushar qanotlarim Durmас idim bir Апелляционный суд можно оспорить, пожалуйста? Ае, можно. Тоқтаңыр, елмайлы деген жерге да шап тұрам. Шап тұра. Ну, мында бір бұлыт бейт. Нишеп. Зор бір бұлыт. Елмайлы. U xon birovgina yopib tura, boshqalari Ayi. bit yopmaydi. Men Rinat Rahmatulлин жырын жырламайм. Men Салават болып жырлайм.
Ярый, акыл сатучылар хәзер сезгә. Haydi haydi. Әйдә җырлы Айваз. Бу җыр түгел. Bu şu tuğlu. Булмады тагын. Bu roman. Bu Әйдә, roman. Айваз. Так, әйдә киттек китапханәгә. Eser mi bu? Şiir. Мен инде ялгыз Alsu хатын mu bu дигән kızın җырны ismi? башламакчы идем. Alsun indi bu. Girme. Нинди әсәр икән бу? Алсу Ә булмаш. кем язган микән? Мин беләм. Toktaş. Дөрес, димәк, бер балл безнең акыл сатучыларга. Менә бу рәсемгә карап аның алсу икән ничек белергә? Yok ben demedim. Bana bir uylasan. Bana bunu Ben Sinan'ı tanımadım. Bana koşusuna getirip bula. Eğer bir tırışsan. Ayten bit. Bana... Türlüçe аңлап була. Hatta kileye bir bulutqa da. Kış günü yağgan bulut. Киләсе рәсем безнең Хуснуллиннар гаиләсенә җыр дип әйтик әле. Alarga hamam Җыр şirle дисәң, gelme. әйе, дөресрәк булыр. Бер инде хыянат микәнсең Юк, инде бу? хыянат түгел. Хыянат та түгел. Ике арада нәрсә? Jır mı bu? Җыр. Син айга кара, мен Юк инде монда ай юк бит әле. Кемдә? Берсе шәхес. Мин изләдем даладан, син изләдең каладан. Кайда син, бәгърем син, табалмадың мин. Менә бит. Мин изләдем дала. Mızal desem tamam bir jır tulu kile. Onga karasında yok, sular karasında yok. On ham su. Белмим, миңа калса монда түгел. Берсе даладан изли, берсе каладан изли. Te. Бу безнең шулай ук җыр булачак. Onga karasında yok, sular karasında yok. Ул җыр түгел. Җыр. Bellur. Әйтмә инде, әйтмәгән. Нәрсә Әйтә алмыйлар иде бит алар аны. Bellur. Bakatulu bit mi? Юк, нәрсә? Tiz uvala, vatıla. Dilenin vatuleni. Бәллүр савыт. Савыт. Җырлагызны җырлап әйтергә кирәк. Җырламаса башка Bizim bir şey. jıra bir ele. Bizim jıra bir. Sizin җырлап, мен бер кашан да sizin җырлаган ишеткән. Ә, Ишетсәң бу- беләсезме? İlnar bilen Leysen'e geçti yaparız. Ишетмәсең дә, иштәгенә күрмә. Шулаймы? Ярый. Biz kubrak beyitler. Мөнәҗәт. Алар яшь шулай яп бит инде. Biri bizden yaşı. Яшьләре шундый, әйе. Хуснуллиннар, Ашка җырыҗы яшькә җитте. Ашыннан калтырмам дип әйтте. киләсе бирим безнең Хуснуллиндар гаиләсенә. Сегодня 30 дигән җыр түгел бит, әйме? Юк. Ләйсән, бу нинди җыр дип уйлыйсыз? кемнең менә Leysen'e Рахмаевның soruyorlar. 30 яшь, миңа бүген 30 Мин әле яшь, 30 тулмаган. Tuğgan bitinde. Mene mis. Mene manda bir apelasyonlu spor. Ник без Айвазны чакырдык? Хәзер гел бәйләнеп утырачак безнең Emin eli yaş рәсемнәргә. 30 tulmagan bulsam da 29 bulur idi. Әйе, ансы Ya да bunda бар. 30 demek bunda bilgili sektör gazı türkümünün Tıgımni сегодня 30 летнің Zülfat Зиннуров жырлаған кавер версиясы. 30 гына, бары 30 гына. Мына шо. Киләсе бирим акыл сатучыларга. Eyvət. Jır mı bu? Әйе, җыр. Bişik jırı. Тал бишек инде. Al bişik. Ничек җырламасын ишек. Илнар Сайфиевның искиткеч җыры Тал бишек. Димәк, Роберт Албинның акыл сатучыларга Askar бер Osmanov балл. kiyi. Ta. Моңлану. җыр кирсен. Моңлану дигән җыр моң. Җыр керсен күңелгә. Бу җыр түгел. Ә бу җыр түгелме? Юк. Бу әсәр. Әсә. Әсә. Әсәр. Кеше бара. Моңлана бит бу кеше. Кичеккә җыр кала. Дөрес. Хуснуллиннарга бер балл, дуслар. Алкышлыйк. Әсән kitkənin qoy bildi. Mümkün mü kire? Bu kire түгел mi? Kire mi Бара, bu? бара. Һәм соңгы бирим безнең акыл сатучыларга. Менә бездән Алсу турындагы шигырьнең кем язган сораган идегез. Алардан сорагыз кем язган? Мөхәммәд Абдуллаев. Кайсы кайында? Кайсы син? Айралмый тик торам, яңлыш Рәсем Низамов. кайынны. Әлеге дә Оскар барга Оскар Усманов. Усманов кие. Һәм аранжировкасы. Без икенче турны күтәренке кәефтә тамамладык. Безнең инде өченче турыбыз бик үзенчәлекле, бик кызык. Һәр пардан бер кеше колакчын кия, икенчесе минем урынга чыгып, татар мәкале язылган катыркыны алырга һәм аны 30 секунд эчендә икенче уенчыга аңлатырга тиеш. Дөрес җавап булмаса, икенче пардагы кеше җавап бирә. Мәкале дөрес һәм төгәл әйткән уенчыга 1 балл бирелә. Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Кайсы төркемнән башларбыз? Кайсы төркемнән башлыйбыз? Әйдәгез 1-2-3 уен уйныйбыз. Эш. Siz хәзер әйтәсез. Siz кайтасыз. Siz беренче алсаң икенче чыгасыз. Сез беренче чыгыз әйдәгез. Чыгыз әйдәгез. Җиде Җиде. кат үлчә, бер кат ки. Җиде кат үлчә, бер кат кис. Айваз Садыровка бер бал тагын. Абау. Ашап, Ашау, туймаганны ашап тоймаганы ялап тоймыйсың. Юк. Җавап биреп барга кирәк. Әйе, җавап бирә. Айваз бире, Айваз бер шома.
Bilmegenning bilagi avurtmay. Bilmagandan bilak qo'ygan narsalar. Avurtmay. Avurtmay. Tag'in. Men bilib. Bilak tishlamaylar. Avurtmay. Avurtdi, tirsak. Avurtmay. Bilak avurtmay. İlnar. Bilmaganning Bilagi ortmay. narsasidir avurtmay. Bilagi. Bilagi. İlnar Husnulin birinchi raundda Bilagi. bo'lib javob qaytardi. Men ona aytmadim bek. Qo'shan Он 30 имеет sekund право. bittirsin, ulgurib tursin. Qo'shan Ilnar, bizda любой vaqt chiqib o'tira oladi, что ли? To'xtab, aytingiz. Ayda. Получается, Ayda. to'xta, anlatdingiz hali. 30 sekunddan so'ng adam может подключаться-мы? Qo'shan может 30 sekunddan so'ng он может. Siz aytingiz, когда qo'shan men 30 sekund bo'ldi. Он aytingiz, подключился. oysa men bitta Leysan anlatganda тоже qishqirib o'tirashaman. Men hali Да. Ilnardan o'zdirib qishqirib 30 sekunddan. 30 sekund o'tdi, İlnar Ayda. aytdi. Yurgan tosh shumara. Yurgan tosh shumara. Shumara. Ayya. Durust. Ni şeşsen, Sibe. şunu urursun. Nechaksan shuni ursin. Bo'ldi? Da, ayya. Bular buldu tugunmi, yo'qmi? Biz qopshiqda yotmay. Biz qopshiqda yotmay. 30 sekund. To'xtadi. 2 sekund o'tmadi. Засчитываем. Oshiqqan tigi oshqa pishmay. Oshqa pishgan. Yo'q, oshiqqan. Ayya, oshiqqan. Oshqa. No, oshqa pishmay. Olmadim. Oshiqqan, oshqa pishgan. Ayya. Kim ishlamay? Shu oshamay. Or. Kim ishlamay? Kim ishlamay? Shu oshamay. Osharga yaramay. Kim? Mana men Kim ishlamay shu oshamay. Ayya. Bildimi? tamam kerakmi? Ham so'nggisi. Shonani jeydan, arbani qishdan. Nima deb aytayman? Shona, mana o'tirdim da shuding. Shona jey, shishaklar esa. Quyosh chiqa. Jey deb aytib qarab. Jey. Shona, mana shona o'tirasan shonag'aymi? Ishvosin. Shona. Ortiq so'zlar aytma. Shonani jeydan. Yo'q. Bildimi? Shona. Shona. Ne jeydan? Orbani qishkina orba, mana shu orba torta, orbani torta. Orbani qishdan shonani jeydan. Молодец. Bo'ldi. Ayda. Oyim bitib og'zimni aytib o'tiray. Ну, конечно, ovoz bitti. Sen biyib turasan. Sen bit meni eshitmaysan, Uyda g'imir olasiz, ko'rmaysan. uyda olasiz. U bit eshitmaydi. Eshitgan bo'lsa, По губам читать буду deydi. Eldan aytayim. u bit shiqib ketadi, men bir so'z ayta boshlasam. Шулай итеп, 3-нче тур тамам. Һәм без тапшыруның җиңүчесен билгеләү мизгелендә дә килеп җиттек. Ә балларга килгәндә, Хуснуллиннар гаиләсе 11-дә 5, Так. акыл сатучылар 12-дә 1. Димәк, безнең җиңүчеләребез акыл сатучылар. Котлыйбыз сезне. Хәзер бүләкне күрәсез. Хәзер Бик бүләк атасы бүләк. Алар өчен синәсе килә. Әйе, безнең бик матур бүләгебез бар. Һәрбер кунакка, һәрбер җиңүчегә без инде шул сынны тапшырабыз. Бу сезгә. Mana hozir bu birovgina emas. Бу берәү генә. Бүген сез Берәр ничек булса да бүлешәсез Bu инде. sizni birovgina. Mana hozir anladim endi. Bunday topshiriqlarning oila bilan kelinning foydasi Ayye. bor Ayye. ekan. Ikki kelsangiz, ikki olib qaytib ketasiz. Mana bizga nechik bo'lgan endi mana. Берәр ничек булса да Ayda bulay. Mana bunda qarab Bunaqa turib oltin bilan shaqirsan. yugurtilgan oltin bor. Mana bunda ko'ram. Oltinni men olib qolam, og'ashini senga beraman. үзара берәр ничек тә килешерсез инде. Без сезне котлыйбыз. Rahmat. Ала берсе соңгы очрашуыбыз булмас. Сезне янәдән үзебезнең тапшыруда көтеп калабыз. Rahmat Бигзат. Без сезнең белән хушлашабыз. Киләсе очрашуларга тиклем. Хушыгыз, сау Булай булыгыз. басып sizning qarorınız yo'q mana shunday topshiriqlar. Mana shu oxirdan qo'l bulg'aga kerak anda. Yo'q, bunday topshiriq oxirida oshlar bo'lar aytadi. Olib kelgan kuchdan ishlar. Barabandagi qiyarlarmi?
Итак,